мәгәрлекне үстерү концепциясын тормышка ашыруга багышланган өстәл утырышын үткәрәбез. Утырышта инде концепцияны төзегән республика эшче төркеме әгъзалары 2016 елның август ayında Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты карары нигезендә 2002 елга кадәр Milli Мәгарифне үстерү концепциясы кабул ителде. Bu Milli Мәгариф концепциясы Мәгариф министрлыгы тарафыннан эшләнмәде. Без тырышлыгында җәлеп югары йортларында, әгәр без республика дәрәҗәсендә нинди генә документ кабул итсәк тә, әгәр ул урыннарда тормышка ашырылмаса, сыйфатлы рәвештә, һәм моның өчен район администрациясе дәрәҗәсендә, аның җитәкчесе дәрәҗәсендә җаваплылык каралмаса, минемчә аның әллә ни нәтиҗәсе дә булмас. Икенчесе, ул безнең бүгенге көндә мәгариф оешмалары шелтәрен беренчедән саклау, икенчедән үстерү. Дүртенче юнәлеш ул ресурс тәэмин ителеш. Нәрсә турында барасыз? Әлбәттә, милли мәгарифнең төп кешесе ул укытучы. Әгәр милли мәктәп өчен педагоглар әзерләнмәсә, татар теле укытучылары бүгенге көндә заманасына туры китерердәй һәм нәтиҗәле, эффектив технологияларга ия булырдай итеп әзерләнмәсә, бернинди нәтиҗә булмаячак. Соңыннан дәреслекләр белән тәэмин ителеш. Бу бик әһәмиятле юнәлеш. Нәрсә дип әйтсәң дә, укытучы кулында һәм укучы кулында һәр көн дәреслек. Без моны бары тик җәмәгатьчелек белән, фәнни оешмалар белән, татар конгрессы белән, шулай ук СМИ белән, масса күләм мәгълүмат чаралары белән генә сыйфатлы рәвештә тормышка ашыралар. Milli Pedagogik университеты яки институты булырга тиеш. Кадрлар әзерләү өчен махсус интернет, ниндидер программалар, уеннар, мәгариф системасында аны актив кертеп җибәрү, шулай көн кадагында һичшиксез иң әһәмиятле мәсьәлә. Чөнки хәзерге бала-чага үзегез беләсез, ул смартфон белән уяна, планшет белән кочаклашып йокыга китә. Иң күп акча республикада мәгарифкә бирелде. Милли мәгариф ул бик киң даирәләрендә үз эшен ала торган, мәсәлән, музыка милли мәгарифкә кермәйме? Милли музыка. Рәсем сәнгатьләре гомумән кермәйме? Менә алар турында без азрак сөйләшәбез, азрак сөйләшәбез. Без 99% сөйләшәбез тел турында гына. Безнең бүгенге мотивация, иң җитмәгән нәрсәләрнең берсе мотивация. Бу факта шулай сөйләйбез. Бер генә кеше ике дәүләт телен мәҗбүри белергә тиеш булса президент. Калганнары премьер-министрга да юк ул, дәүләт советы рәисенә да юк ул, министрларга да юк ул. Ничек инде дәүләт хезмәткәре дәүләт телен белмәскә тиеш. Мин һаман шуны аңлыйм. Инде дәүләт хезмәтендә, муниципаль хезмәттә эшләгән кеше ул әйтсәң дә балалар алдында ниндидер мотивация булып тора. Әгәр мин ике дәүләт телен беләм икән, димәк мин шул кеше булам. 2030 елларда әйбәт. Галиҗан Ибраһимов. Яхшы. Һәм шул Фатих Хөсни. Фатих Хөсни инде әле чыга башлаганда Галиҗан Ибраһимов вафат итте. Фән кем укытудан тора? Аеруча татар тарихы. Әгәр дә аны урыс укыта икән, ул бер вакытта татар милләтен күтәреп сөйләми. Рус мәктәбенә бирсәң балаңны, ул инде рус була. Нинди генә тырышсаң да башкасын шуңа күрә мәктәп милли. Әле ул укыту телендә генә, теле аның шул халык телендә генә булырга тиеш түгел, халык саклансын өчен. Аның укытучысы да шул халык традицияләрендә тәрбияләнгән кеше булырга тиеш. Без ике сорауны Россия каршында куярга тиеш. Туган телләр компетенциясе иң югары компетенция булырга тиеш. Бөтен закон, бөтен дөнья законнары нигезендә һәм туган телдә уку мәҗбүри булырга. Һәр яңа мәктәп төзелә торган яңа мәктәпләр һәрберсе алар билгеле бер микрорайонга һәм әйтегендә шулай нигездә мәктәпләр булмаган микрорайоннарга бәйләнгән. Без татар мәктәбенә барырга теләмибез, безгә рус мәктәбе тәкъдимендә салыгыз дип әйтәләр. Без татар башчысы, татар төркеме дип җыйган төркемнәргә төрле милләт балалар килеп утыра. Һәм аларны нишек оештыру шулай да катлаулана. Инде әлбәттә монда кадрлар дөрес эшләргә кирәк. Әгәр дә бу инде татар балалар башчысына дип килгән икән, татар телен өйрәнергә әзер булмый.